Гаилә һәм мәктәп, шулай ук Мәгариф журналлары. Кара диңгез буенда Севастопольнең Адмирал ресторанында утырабыз. Безнең әңгәмәдәшебез, безнең өлкән дустыбыз Җәмил абый, ул Севастопольдә татар җәмгыятенең җитәкләүче рәисе, озак еллардан бирле активист Хисаметдинов Җәмил Шәмси улы. Үзе тумышы белән Чүпрәле районыннан. Әйдәгез, аның белән якыннанрак танышып китик. 20 ел дәвамында Севастопольдә татар тапшырулары алып барасыз бит инде, әйме? Менә каян башланды ул, каян башыгызга килде шундый әйбер? Алла, Алла белсен инде, шулай язган булган инде, язмыш күрсәткән ди. Язмыш булып чыкты татарлар. Мин чөнки общественный работник, профсоюздан күчтем монда. Бу инде комсомолдан башланган. Комсомолдан башланды. Секретарь комсомольской организации идем, строителей. Там номер 110. Номер 110. И вот этот самый. Потом профсоюзом этот самый стал. Когда уже туда приехал, общественник, мин халык белән йөрергә яратам, яратам. Аралашасыз инде. Да, да, аралашам. Шулай шул татар оешмасы ничек шулай эшләсен. Хадис генә менә недавно, Хадис белән Хадис Емельянович белән Фахрутдинов алар ясаган иделәр оешманы. Центрда помещение биргәннәр иде, алар алды, кулларына җибәрделәр. Фахрутдинов киткән үлгәнне, последний астына недавно үлде генә. Быел. Әйе. Ә менә гадәттә тапшырулар вакытында нәрсәләр, нинди темаларны кузгатасыз? Нәрсәләр күтәрәсез? Төрле тема күтәрәбез. Нәрсә, илдә нәрсә бар, шуны стараемся. Яңалыкларны шул инде Татарстан яңалыкларын да кичерәбез, аталабыз анда да. Үзебез интернеттан алабыз бит инде. Хәзер элек кичерә мучился кичерә кичерә урысчага, урысчадан татарчага, наоборот. Хәзер компьютерын итә кичерә. Нигә әйбәт булды? Тәрҗемә итә хәзер, әйме? Да, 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 тәрҗемә итә, дөрес, дөрес. Тәрҗемә итә. Алексей, әйтәм, давай радио булам. Радиога давай. Менә без сез эшли торган радиога да барып килдек бит инде, әйме? Янына барып килдек. Менә кешеләр тыңлыйлармы? Менә безнең милләттәшләребез бу тапшыруларны яратып тыңлыймы, көтеп алалармы? Көтеп алалар. Хәзер трехпрограммный радио булды шәһәрдә. Күбесендә юк ул. Элекке звонить итәләр иде, передача булмаса звонить итәләр. Нигә передача юк? Опаздывает диләр иде, шулай итәләр иде. Тыңлыйлар. Әле бер Захарова дигән бездә эшләгән кеше марҗа бар. Ул ни әйтә? Леонид Шамсилевич, вы когда моих бабушек ветеранов поздравите, иттерәгез да, там, там, давайте, ничего страшного нет. У нас же денег нет было, а вы, я говорю, давайте, давайте, я Захарова. Я говорю, давайте, я не возражаю. Дайте один-два бабушек, дайте, а пусть обрадуются. Поздравляем с днем рождения. Менә бит инде Сабан туйлары да була бит инде Севастопольдә, әйме? Ул ничегрәк үтә сезнең? Халыкны җыю кыенмы? Теге Он яхты елларда бу вообще был вообще мин просто разочаровался русакян дип. Шундый нитте. Шундый халык начарайды. Как будто бы аларны подменили, алмаштырдылар. Бәлкем менә бу пандемиянең тәэсире булгандыр. Да, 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 ул Кеше инде. өйдә утырырга Ул күнекте бит понятно, инде. да, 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 ул понятно. Шуңа күрә булды инде, понятно. Вот аның сәбәбе шуннан. Аның сәбәбе шул инде, русакян, да, да. Сәбәбе шул. Куда деваться? Тырышабыз итәргә. Аралашу күбрәк телефон ашамы яки бер өстәл артына җыелып сөйләшәсезме? Ничегрәк аралашасыз? Төрлесе була инде. Ул төрлесе төрлесе була. Төрлесе, кайчакта. Моны ветераннарның туган көннәре дә була бит инде, шулай шулардан итәбез. Бәйрәмнәрдә дә. Рамазан, авыз ачтырудыр, нидер, Корбан, аларны барын да без итәбез бит. Җыеласыз анда, әйеме? Җыелабыз, да. Ничә, ничәләп кеше җыела шул вакытларда? Бер вакыт Большой морскойда Казан ресторан ачканнар иде, бар иде. Партия мусульман, мин сажала киткән иде партия мусульман Украины. Ахмедов Леонид, Леонид бар, Ахмедов бай монда, безнең бай, Ахмедов. Ул ни, Ахмедов инде бит, шулай итеп шул мысленное хәзер, хәзер. Татарлар җыелабыз дисез. 25ләп, монда 30лап җыелабыз. Большой морскойда ресторан Казан бар иде. Бардык, Сәдия апа белән бардык. Татарский блюдо, пәрәмәч, токмач ясарга дидек. Без мы не можем, это мы научим, мы вас научим. Ничего страшного, шулай итеп, нидер, нидер, 100 кеше, ә берсе звонит итә, Җәмил абый, 6 кеше киләләрме авыз ачырга? Әйтәм, Гөлзирә, 6 кеше йөздә киләсез, ну, урын булмаса ничәсез? Миңа әйтмәсез, утырырга урын булмаса. Туп-тулы ресторан булган иде. Ничәләп булды инде анда? Анда бер сарада 89 кеше санаган иде. Менә бит. Авыз ачырга килгәннәр иде. Шулай булганыбыз бар. Аннан соң ул ресторан Казанны иттеләр иде, китте. Алдылар, алдылар. Ябылды. Табылды. Хәзер Ябылды. Ябылды. Хәзер бит Татарстан Фаростан итә. Миллиард 250 миллион алдылар бит Фаросны. Фарос рестораны белмисезме аны? Без анда бардык, Алексей белән машиналар белән бардык, танып белдек, хәзер базар китереп килми. Хәләл, азык китереп аларга. Хәләл. Чтоб рестораннарында анда хәләл булсын. Хотим хәләл дип. Алла бирсә, шундый исәбебез бар әле без. Таныш булдык, Казаннан килгәннәр анда бит. Марҗалар. Күбрәк бит инде өлкән яшьтәге кешеләр йөри инде, алар инде китә баралар. Менә аларны ничектер соңгы юлга озату милләттәшләребез җыеламы? Җыела. Моны без ди 1999 елда отметили 50-летие приезда татар, Казан, Казан татарларының килгәннәрен отмечать иттек без алай. Алар бу вакытта мин санаган вакытта 17 мужик иде. 17 кеше иде. Хәзер бетте, беркем дә калмады. Бар да үлеп беттеләр. Безнең оешмада фотографияләре бар как раз. Шул 50 ел мин уздырганбыз. Шул карточканы тотып торамын, саклап торамын. Аны бер кайтканда алып кайтырмын әле. Алексейдән нитәрмен әле. Алексейдә, Алексейдә бар, бар Җәмилә, бар дип тора. Анда биегән идек. Шул кадәр. Бик, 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 бик дружный идек без элек. Хәзер артык вакыттан иттек. Җәмилә абый, сез Күз тиде, күз Ага. тиде. Сез үзегез Чүпрәле якларыннан икән. Менә шул сөйләгез әле, кайткалыйсызмы туган якларга? Кайткалыйбыз, кайткалыйбыз, кайткалыйбыз. Чөнки сеңелемнең үз өенә кайттым мин. Сеңелем, Сания сеңелем. Әтә, Сания әйтә идем. Сания, Алла илә бик сибергән артык әйтәм, Алла илә исәнлек бир. Озын гомер бир, бәла казан сакла. Озын гомер бир, бәла казан сакла. Кычкырып диде, кычкырып җибәрә иде мескен мәрхүм. Диде, Эх, не проси долгой жизни, диде. Бу кирәкми зинһар, диде. Ничә яшь, ничә яшькә хәтле яшәде? 70 хәзер братка. 70 тулды аларга тоже, 70 тулдырды шулай. Кайсы авылдан сез? Төп. Кадыш, алар Кадышта торалар инде. Юк, менә сез үзегез Җәмил абый, кайдан? Төп. Чыгышыгыз белән. Ярамай, Зур Чынлы Ярамай. Буинский район. Булганда хәзер Корзунов, Чүпрәле районы хәзер. Чүпрәле районы. Алла бирсә шулай. Чүпрәле. Зур Чынлы Ярамай, әйтерсең менә Толганай. Толганайга сине тиңләп, сагынып кайтам шулай. Сагынып яшисезме туган якларны? Сагынып, сагынып яшисез. Бик кайтып, бик кайтып килеп тора. Бик кайтып килеп. Әле әйтәм, Алла бирсә, Дина моны как будто бы килен каядыр бармак диләр, как будто бы. Әйтәм, Дина, минсез бармыйсыз, как будто бы одноклассник каядыр собираться должны өйдә. Казанда как должны собираться. Алла теләсә, машина белән булсак, я вот машина үзләренә. Алла теләсә, Алла теләсә. Бергә-бергә кайтасыз инде. Да, я вас контролирую. Җәмилә абый, менә белүебезчә, сез һөнәрегез буенча төзүче, чит илләрдә дә эшләргә туры килгән икән. Менә шул хакта тулырак сөйләгез әле безгә. Мин 1986 елда киттем Йеменга, Южный Йеменга, Аденда булдым. 34 ай булдым, 3 ел. Нигә 34? Бер ел отпускада булдым, бер ел, ике ай. Сәгатькә, өч сәгатькә инде. Гаиләм бара алмады, бармады, ул вакыт аларда переворот булырга тиеш иде. Шул переворот итә, бара, малайларны да апарып киткән иде. Виза ясаган идегез. Виза ясаган, да. Йеменда булсын. Бигрәк тә ни, әйбәт булды ул. Жар булса да түздек. Жар бит анда. Менә нинди истәлекләр саклыйсыз? Анда аралашу кыен булмадымы? Ничек менә? Юк, юк, Тел, тел проблемасы булдымы? Тел проблемасы бик үземне яраталар иде, гарәпләр бик яраталар иде. Мухаммед Җәмил, Мухаммед Җәмил дип чабалар иде артыннан. Салам алейкум диләр иде. Мухаммед Җәмил диләр иде, бик яраталар иде. Даже москвичи, я безнең Ленинградлар, алар в основном бит инде Бакудан кешеләр бит инде. Алар, алар не бит инде ул. По большому блату это не сделается. Не так просто, не так просто инде анда барырга. Язылырга. Бик тиз французга тикшерделәр, ул вакытта бит Генштаб аша бара идек. Проверка, проверка тикшереп китеп бит анда шулай. Ә сез анда нәрсә төзедегез Йеменда? Разные военные, даже институт КГБ строили. Безнең материал килеп. Институт КГБ аэропорттан, Аден аэропортына самолетлар утыра, карап тора идек. Бирек хатлар килә иделәр. По четвергам, письмишки. Газетлар килә иде. Көтеп тора идегез. Көтеп тора идек. Да. Шулай итеп. Шулай итеп. Ну, дөрес, бик ни, гарәпләр бик үземне ярата иделәр. Мөхәммәд Җәмил, Мөхәммәд Җәмил дип артыннан йөриләр инде. Әмма тел белән ничегрәк булды? Тел белә. Озак өйрәндегезме? Чылтын-пылтын өйрәттек. Бездә анда литература бар иде, справочниклар бар иде, нәрсә генә юк иде бездә. Ничего, өйрәндек в основном. Яхшы чылтын, чылтын-пылтын сөйли идек. Әле хәзер менә Гавриленко Виктор Федорович нидә тора? Киевта тора. Звонить итә. Звонить итешеп торабыз үзе белән. Шулай Гавриленко кыза булма килеп тора иде. Урыс бик әле үзе белән сөйләп торабыз. Садык, Садык кем Халик? Садык инде була мужчина. Садык була. Садык кем Халик? Халик изучит будет. Tamam, иншалла, Аллаһ шөкер дип. Шундый шундый. Ә Йеменда шулай ук татарлар эшләдеме соң сезнең белән? Татарлар тагын бар идеме? Өч татар булды. Тухватуллин бар иде полковник. Өч дүрт татар бар иде, булды. Инструкторлар да бар иде. Мин инженер идем, инструкторлар да бар иде бит. Берсе онытыла бит инде. Али Фомичевка Николай идем, офицер подполковник, заместитель да, там Александр Иванович. Давай, да, давай генштаб напишем, отметим этот самый. Сейчас уже рассекретили, секрет, никакого секрета нету. Ул элекке секрет иде. Хәзер уже аларны иттеләр ул. Засекретили түгелләр алар. А то бит форма бит кирәк. За границей. Форма 2, форма 1 диләр бит. Секретный, все секретный. Так что Алла нитсен. Менә Җәмил абый барыбер дә менә дөньяда күргәнсез. Сез бит инде Севастопольгә да турыдан-туры килмәгәнсез. Баку аша килгәнсез, әйме? Да, да, Бакуда 35 ел яшәдем. Анда нинди хезмәт белән яшәдегез? Анда мин военный строительләрдә эшләдем. Инженер, старший инженер, ведущий инженер. Военный строительләрдә. Мин анда, в общем, 60 ел эшләдем. Монда да күчтем, военный перевод белән күчтек, күчеп киттек. Бакуда да, так что Йеменда да везде военный строительләр белән күчтек. Ана төзүчеләр белән военный строитель. Севастопольне үз итә алдыгызмы соң күчкәч? Үз итә алдым, алдыга әйе булды. Севастопольгә перевод белән помогать ярдәм итте командир начальник стройуправления, молодец. Әле хәзер дә до сих пор общаемся. Җәмил абый, менә Казаннан кешеләр килсә, безнең кебек инде, әйме? Севастопольнең кайсы җирләрен күрсәтер идегез? Севастополь, менә бу хәзер утырган Сибиргә иде. Бу биредә затопленный корабля, монда мы памятник. Затопленный корабль. Без бульварыбыз яхшы, фонтаннар ниләр беләбез. Губернаторыбыз бик нитә, бик нитә, тырыша, шәһәребез матуррак булсын диеп. Губернаторыбыз бик тырыша инде. Хәзер моны фонтаннар, күп фонтаннар ясаттылар хәзер. Большой морской да шундый яхшы урам яхшы выставка ясадылар. Бик Севастополь үзгәрттеләр, үзгәрттеләр, үзгәртәләр. Ә барлыгы Севастопольдә күпме татар яши? 300, 300 меңнән артык. Хәзер әйтәләр 500, 500, 500 меңнән арткан. Бик күп Татарстаннан килгәннәр, военный служащийлар, ниләр бар бит. Әйтәләр хәзер 500 гә якын, 5 меңгә, 50 мең, 100 мең, 500 меңгә якын диләр хәзер әйтәләр. Дөрес булса инде. Дөрес булмаса мин дә алдым инде алай булса. Алла белсен. Менә Җәмил абый, сезнең инде гомерегез шушында татарлар, сез инде үзегезгә үзегез татар мохите тудырып яшәгәнсез, шулай бит? Да, да, да. Менә сезнең эшне дәвам итәрлек яшьләр бармы татарлар арасында? Бар, бар Алла бирсә, бар. Вахит бер Вахит, Вахит Алла бирсә. Ул кайсы яктан алдыра? Ул Башкортстаннан үзе. Вахит, дәүләт, дәүләт, дәүләт шул Вахит. Ага, ул милләте буенча татармы? Татар, татарда. Ну, Башкириядан. Әле менә звонит та мәтәм, кайчан кайтасыз? Как раз нидә. Сабан туйдаларда иде, Уфада иде, Башкортстанда иде. Ул һөнәре буенча кем, нинди кеше ул? Юрист, семья юристов, адвокат үзе. Юрист, хатыны да юридический бетергән, уллары да бетергән, кызлары да бетергән, в общем, юрист семьяла, семьясы. Аның әле 60 яше юк әле, үзе бывший подполковник милиции булган, офицер булган. Вахит Алла бирсә, Алексей что-то мин татарча белмим, дир, Алексей башлата. Мин Алексей булсын димәк инде. Ага, Алексейның кем икәнен безнең менә безнең караучылар белмиләр. Алар сез сезнең белән тапшыруларны бергә алып барасыз икән. Да, бергә Алексей, Алексей урысча сөйли, мин татарча сөйлим. Так, шундый хәлләр. Алла бирсә. Шундый вот хәлләр. Җәмил абый, ә сез балаларыгыз турында әле сөйләмәдегез Әйе, безгә. менә гаиләгез белән дә безне таныштырып китегез әле. Сез татарча гомер иттегезме, милли йолаларыбызны Татарча, татарча. санлап, белеп яшәдегезме, Татарча беләсең? корбаннар чалып, сабан сабантуйлар үтереп, авызлар ачтырып, шулай минем иптәшем бишенче яшәгән икән иде. Әткәй, әткәй, әни, әни дигән әниләребез, ниләребез бик бик яхшы тырып, яхшы дөньяда яшәдек, яшәдек, яшибез дә. Продолжаем яшәргә Алла бирсә. Үрнәк булып шулай. Алла бирсә. Малайлар Улларыгыз хуплыймы соң сезнең менә шушылай җәмәгать эшендә инде гомер итүегезне, теге монда бит инде гел үзегез өчен яшәргә дә юк. Кеше кайгыртып, татарларны кайгыртып яшисез. Юлда сәгать кайсы звонить итәләр. Сәгать 12-дә звонить итәләр. Шундый кеше үлде диеп. Бер ягы яхшы инде, алар сездә терәк күрәләр. Да, дөрес, алар. Әйе. Дөрес, байлык шул. Шундый хәлләр нишлисең. Малай, малайлар, улларым әйтәләр инде, киләләр. Папа, син Ренат инде, Ренат в основном ворчит. Тегеләр әйтә, тиме, пусть үзенең неен крутить итсен. әйләндерсен. Үзенчә эшләсен дип. Үзенчә эшләсен, тиме, тиме, тимәгез диләр, шулай әйтәләр. Так что, яратабыз, Татарстанны яратабыз, халкыбызны яратабыз, нишлисең.